Казаннан 4 гимназиядән директоры Илхания Абзаловна катнаша. Без бу музей белән бик тыгыз элемтәдә торабыз, бер-беребезне аңлап, һәрвакыт, димәк, аралашып торабыз. Әлфия апа аркылы үзебез дә бик тә булган, бик тә үрнәк директор дип әйтәсем килә. Менә ул безгә үзенең бүләкләрен дә алып кайткан. Аңа сүз бирәм. Исәнмесез, исәнмесез, хөрмәтле тутайлылар. Әлфия апага рәхмәт, менә мине дә шулай алып килде. Без инде бер 15 ел элек монда кайткан идек укытучылар белән. Менә бүген мин үзем генә кайттым шушы юбилейга. Инде Сара Садыйкова, әйе, ул безнең татар дөньясын берләштергән кеше. Хәзер инде менә безне сезнең белән берләштерде тутайлылар. Шуңа күрә Казанга килгәндә 4 гимназиягә, безнең гимназиягә дә кереп, балаларыгыз, оныкларыгыз Сара Садыйкова музеен күреп китә ала. Беренчедән, икенчедән, безнең ел саен менә Калфаклы сандугач дигән конкурсыбыз үтә. Без Әлфия апа белән оештырабыз аны. Анда сезнең Тутайдан килгәннәр юк, но Апасның мәктәпләреннән җырлап, Сара Садыйкова җырларын җырлап китеп, җиңеп китүчеләр ел саен булып тора, Аллага шөкер. Шуңа күрә мин сезгә рәхмәт кенә әйтәсем килә. Шушындый Сара Садыйкова туган җирдә шундый бик матур кешеләр яши икән, бик матур сыйладылар безне, матур итеп каршы алдылар. Бик матур кешеләр эшли, бик әйбәт кешеләр яши икән авылыбызда. Шулай алдагы көндә дә тыныч кына, исән-сау гына булып яшәгез. Балаларыгыз гел шулай сезне шатландырып, кайтып, рәхәтләнеп яшәгез. Инде мин сезгә музейга Гөлүсә. Гөлсия. Исеме дә матур. Гөлсия, менә без инде Вакыйф булганда да кайткан идек. Хәзер менә безнең музейдан сезнең музейга бүләк. Сара Садыкова портреты. Сезнең музей инде бигрәк тә бай, безнең бүләк тә лишний булмас дип уйлыйм. Автор безнең укытучы. Гөлсия ханым, сезгә лично миннән бүләк монысы.